Нәрсә булды сиңа, әдәм заты? Ямаш Игәнәй. Шигырь 28 ел элек 1995 елда язылган. Бер-береңне, әдәм, үтермә дип, күпме сүрән салдым дөньяга мин. Ә син исә, дөнья бәяседәй, асыл киңәшемне тыңламадың. Мин бит сиңа үз сүземне түгел, Ходай сүзен бары кабатладым. Син кыясың һаман әдәм җанын, һәм кыясың сабый бала канын. Нигә соң син вәхши кыланасың? Телеммени юкка телгәләвем, җаным үзгәләнә күрә торып, колакка да сүзем элмәгәнең. Нәрсә булды сиңа, әдәм заты? Нигә бутарлыйсың туганыңны? Бәлки синең нәселеңнән түгел, иблис алыштыргандыр каныңны. Һич юньлегә түгел, бетерүгә әдәм затын илтә канлы шөгыль. Бугазыңа тәкъдир тотынганчы, тиз каһәрле кәсебеңнән тыел. Бер-береңне, әдәм, үтермә дип, күпме сүрән салмыйм дөньяга мин. Җаным үзгәләнә күреп сүзем колагына беркем элмәгәнен.